Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Кемнәр бу көннәрдә үзләренең гомер бәйрәмен билгели, без сезне ихлас күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән якыннарыгыз янәшәсендә бик бәхетле булып яшәгез. Ә хәзер әйдәгез, тапшыруыбызга килгән хат белән танышабыз. Иштуган бистәсендә яшәүче әниебез Зайнуллина Раушания Рафаэль кызының 9 апрель көнне гомер бәйрәме 55 яшьлек юбилее. Кадерле әниебез, син бүген яраткан балаларыңның таянышы, оныкларыңның яраткан дәү әнисе, уңган хуҗабикә, әтиебезнең тугрылыклы гомер юлдашы. Туганнарыңның, дус-ишләреңнең үрнәк өлгесе булып, гомер көзеннән алга атлап барасың. Әлеге чорың матур да, җылы да, мул да, югалтусыз да булсын иде. Без сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Тормышыңда иксез-чиксез шатлык, куанычлар, какшамас сәламәтлек, олы бәхетләр телибез. Туар таңнарың тыныч, гомерләрең озын булсын иде. Син безнең өчен бик тә кадерле. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Балалар, оныклар игелеге күреп, әтиебез белән тигезлектә яшәргә язсын. Алдагы көннәрдә дә әрнү сагыш белми, изгелекләр, дөнья рәхәтлекләрен күреп, бергә-бергә күңел итеп яшик тә яшик әле. Син бик ачык йөзле, игътибарлы, ихтирамлы. Безгә иң абруйлы киңәшче, кешелекле һәм игелекле, кадерле кешебез әниебез. Күңел күгең һәр вакыт ачык булсын. Гаилә учагының җылысын суытмыйча, әти белән пар канатларыгызны тигез кагып яшәсәгез иде. Кадерле әниебез, юбилеең белән тәбрик итеп, бары бәхет сиңа телибез. Үткән тормыш инде шаулап узган, алда булсын тыныч көн дибез. Рәхмәт, әни, гомер бирүеңә, төн йокларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Котлы булсын, әни, туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең алгы көннәрең. Фәрештәләр һәр чак юлдаш булсын, бәхет булсын һәр чак яныңда, үтәр юлың сикәлтәсез булсын, изге дога йөртсен юлыңда. Зур хөрмәт белән тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың исеменнән кызың Ясминә диеп тәмамланды котлау хатыбыз. Иштуган бистәсендә яшәүче Раушания Зайнуллинага гел бишлеле юбилее уңаеннан бездән дә матур теләкләр барып ирешсен. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә һәр көнне шатланып, сөенеп, каршы алырга насыйп булсын үзегезгә. Тигезлектә гомер итегез. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая, син моңайганда, җаным моңая. Иң җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре.
Җырлы бүләк тапшыруы бүгенгә тамам. Без сездән дә килер көннәрдә якыннарыгыз исеменә җылы эчтәлекле котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк.